Рәшит Бәшәр, Сандугачлы ак инеш. Исәнме ак инеш? Аптырап калдың мәллә? Бу дип нинди кунаклар ярыңа утыртырга алып килде куаклар? Юкса тирә-ягында агачлар бетеп бара, сазлыклар кибеп бара, сулыклар кимеп бара. Казларың бөтенләйгә эшеп китсә, ни эшләрсең? Балыкларың диңгезгә качып китсә, ни эшләрсең? Сандугачлар кунарга яшел талың калмаса, кершәле ярларга ак толкының какмаса, син дә кибеп бетәрсең, кешегә үпкәләрсең. Ә син агарга тиеш, ә син чабарга тиеш. Сабантуйлар каршына бары тик ап-ак килеш, Сандугачлы ак инеш.